أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك العزيز الوهاب الكريم الرحيم التواب مالك يوم الجزاء والحساب غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة خالصة عن الشبهات والرياء ونشهد أن محمد عبده ورسوله شفيع الغسل في يوم الحساب صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خصوصا على الإمام أول الصحابة وأفضلهم أمير المؤمنين والمتقين أبي بكر الصديق المجاور في المجد والمنبر والمحراب على الإمام الهمام أعداء أمير المؤمنين والمتقين عمر الفاروق الصخر بالشر والاحتساب وعلى الإمام أحلام أمير المؤمنين والمتقين عثمان ذي النورين الزكي جميع التي والكتابة وعلى إمام همام أرجاعهم أمير المؤمنين والمتقين علي الرضي الوفي أسد إليه المالك الوهاب وعلى الإمامين الهمامين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منهما وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Инде безнең динебез инде намаз уку гына түгел, чыннан да. Чыннан да ул намаз уку ул зур дәрәҗәдә. Но ул гына түгел, ураза тоту гына түгел, хаҗ кылу гына түгел. Шулай безнең динебез бөтен тормышыбызны үз эченә алган икән. Хәтта монда килә бер-беребез арабызда мөгамәлә кылуларыбыз. Бу була инде диндәге булган кардәшлек. Монда Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә Иннамал муъминуна ихва. Хуҗурат сүрәсе 10 аят. Дөсектә иманлы кешеләр ди, алар бер э, берсенә кардәшләр ди. Ягъни бер туган абый буламы, энесе буласың буламы? Әгәр дә кеше намазга баса, ураза тота, мәчеткә килә, Аллаһ Тәгалә әйтә, иманлы кешеләр ди, бер-берсенә алар диндәге булган кардәшләр ди. Менә без үзебезнең абыебызга нинди мөгамәлә итәбез, энебезгә, туганнарыбызга. Диндәге кардәшләргә дә шундый ук булырга тиеш безнең абыйга кебек, энебезгә кебек, ягъни диндәге булган ул кардәш дип атала инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, "Сәләсун ман кунна фихи ваҗада халаватал иман." Ман кана Аллаху ва расулуху ахабба илейхи мимма сивахума. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр дә кешедә ди, өч нәрсә булса, өч нәрсә булса, ул иманның ләззәтен татыячак. Менә иманның ләззәте бар икән. Иман ул ышану. Ышануның иманның ләззәте бар. Әгәр дә өч нәрсә булса, ул вакытта иманның ләззәтен татыячак. Мән кана Аллаһу ва расулуху ахаббу илейхи мимма сивахума. Беренчесе, кайчан кеше ләззәт алачак иманның? Аллаһ Тәгаләнең һәм аның аның илчесен башкаларга караганда күбрәк ярату. Без безнең әти-әниләребез бар, без аларны яратабыз, яратырга тиеш. Балаларыбыз бар, балаларны да яратабыз, яратырга тиеш. Но әти-әнигә караганда, балаларга караганда Аллаһ Тәгаләне күбрәк ярату. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә безгә тормыш бирде. Дөньяга барлыкка китерде безне. Матур күзләр, колаклар бирде. Бөтен нимәтләр бирде, әти-әнине бирде, балаларны Аллаһ Тәгалә бирде. Шуның өчен без Аллаһны күбрәк яратырга тиеш һәм аның илчесен күбрәк яратырга тиеш. Нәрсә дигән сүз бу? Аллаһ Тәгаләне һәм аның илчесен күбрәк ярату. Мәсәлән, бакчада эшлибез икән без. Намаз вакыты туры килде икән, монда синең күңелең беленә инде кемне ярата син. Яратасың син. Эшне яратасыңмы, я Аллаһны яратасың? Аллаһны яратсаң, син бүленәсең, барасың, намаз укыйсың. Әгәр дә шулай эшлисең икән, димәк, син ләззәтне тотаячаксың. Иманның ләззәте бар, иманның ләззәтен тотаячаксың иншалла. Рамазаны ураза җитте. Ураза тотабыз. Ашыйсы килә, кемдер анда ашап йөри. Ә син ашамыйсың, чөнки Аллаһ сиңа кушты аны ураза тота. Син тотасың. Син Аллаһны күбрәк яратасың, чем ашауга караганда. Менә бу вакытта ураза тотканда син ләззәтне алачаксың. Ураза тоту дигәндә кеше 30 көн буе ач тора алмаячак, әгәр дә ул аны Аллаһ ризалыгы өчен эшләмәсә. Әгәр дә безгә әйтсә әйтәрләр икән, сәламәтлек өчен ураза тот 30 көн. Ну, ничә кеше тота ала аны уразаны? Ну, может, бер генә процент тотардыр, 2% тотардыр. Ә монда карыйбыз, бөтен в основном мусульманнар ураза тота. 30 көн буе ач тора, ашамыйча, эчмичә тора. Ни өчен? Чөнки Аллаһ ризалыгы өчен. И менә бу Аллаһ ризалыгы өчен дигән сүз аның күңеленә ләззәт бирә. Ләззәт бирә. Авыз ачканда шул хәтле ләззәт алабыз, чөнки без моны Аллаһ ризалыгы өчен тоттык. Моның өчен безгә әҗер булачак дип өметләнәбез, шуның өчен без аны ураза тотабыз. Менә Аллаһ Тәгаләнең һәм аның илчесен күбрәк ярату дигән сүз менә шушы дигән нәрсә бу. Җомга вакыты җитте. Син каяндыр һаман да эшләп йөрисең. Бу вакытта син кемне яратасың? Аллаһнымы или эшнеме? Или син килешәсең анда начальниство белән, нәрсә белән дә килешәсең, мине җомга җибәр әле дип. Или шулай итеп каласың. Менә монда синең иманның ләззәтен шул вакытта сизеләчәк, әгәр дә син бүленеп җомгага киләсең, синең иманны ләззәтен сизәчәксең иншалла. Беренчесе булды Аллаһ Тәгаләнең һәм аның илчесен күбрәк ярату. Икенчесе ва ан юхиббул мар'a ла юхиббуху илла илла лиллах. Син башка кешене, диндәге булган кардәшне яратасың Аллаһ ризалыгы өчен генә дип. Аллаһ ризалыгы өчен генә син аны яратасың. Ничек аңларга моны? Мәсәлән, ике кеше, ике мусульман дип әйтәбез. Талаша аламы? Талаша ала. Намаз укучы талаша аламы? Талаша ала. И син ачуыңа бирелеп талашып киттең. Бу вакытта син әлбәттә ачу чыга бит инде. Ул вакытта гафу сорап та булмый. Но вакыт үтә. Бер сәгать, ике сәгать, өч сәгать, бер, ике көн үтте, тынычландың. Менә монда синең бүленә инде, син аны яратасың, юкмы? Әгәр дә барып аның гафу сорасаң, димәк, син аны Аллаһ ризалыгы өчен яратасың. Гафу сорый алмыйсың икән, ул вакытта, димәк, сине Аллаһ ризалыгы өчен ярату аксый ул вакытында. Менә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярату дигән сүз. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху тормышын карасак, аның тормышы җиңел булмады, бик авыр булды. Бик авыр булды Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху тормышы, бик каты аңар сынаулар килде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Мәккә шәһәрендә дингә өндәгәндә каршылыклар булды. Анда путка табынучылар булды. Аларны каршы кыл килделәр. Кәбатулла янында намаз укыганда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху аның янына килеп, теге хайванныңмы, теге хайваннарның эчәгеләрен алып, прямо башына салганнар. Намаз укыганда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху авыл Аллаһ Тәгаләнең илчесе, шулай итеп аннан издеваться иткәннәр. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху ияргәч, динне тотарга ирек бирмәгәч, ә динне тоткан өчен аларны үтерделәр, динне тотарга ирек бирмәделәр. Ул вакытта Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху аларга кушты Мәккәдән Мәдинәгә күчәргә. Анда 450 чакрым. Мәдинәдә аларны кем көтә анда? Анда тоже булдылар Мәдинәдә яшәүчеләр. И алар шушы Мәккәдән килгән кешеләрне кабул иттеләр. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху аларны побратал урысча әйтмешли. Әйтте, менә бу сиңа бер кеше килде сиңа Мәккәдән күчеп, аның бер нәрсәсе юк, давай аңар булыш. Юл нәрсә дип әйтте? Менә минем йортым бар, ярты йортын сиңа бирәм, яртысы миңа кала ди. Менә бу Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярату була. Без алай итеп булдыра алыр идек микән? Әйтте, менә минем ике хатыным бар. Икесен сайла, берсенә мин аерылышам ди, сиңа сине өйләндерәм дип әйтә. Менә без алай булдыра алыр идекме? Менә алар булдыра алдылар. Чөнки менә бу Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярату. Үзеңнең яраткан әйберне бирә белү. Менә менә шу нәрсә дигән сүз бу. Әгәр дә кеше шуны эшли ала икән, димәк, иманның ләззәтен татыячак иншалла. Һәм өченчесе Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте: Вә ән якраха ан ягуда фил куфри бәгъдә ән анкадаху Аллаху минху кәмә якраху ән юкзәфә финнар. Мутафикун галейхи. И ахырында Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте хадисендә иманның кеше иманның ләззәтен татаячак өченчесе. Кайчан сине Аллаһ Тәгалә уттан коткарды ди. Ягъни син намазга бастың, уразага бастың, сине Аллаһ Тәгалә уттан, таму утыннан коткарды, дингә бастырды. Димәк, син үлгәннән соң утка бармыйсың, җомакка барасың. И кире динсезлеккә чыгу, утка сикергән кебек теләмәү. Менә бу да иманның ләззәтен тотачак. Ягъни без утка сикерүне теләмибез, яратмыйбыз. Анда кемнең ярата утка, кемнең сикерәсе килә? Шулай диннән дә чыгып китүне, намазын ташлауны, мәчеткә килмәүне, ташлауны яратмыйсың икән, бу вакытта да син иманның ләззәтен тотаячаксың, иншалла. Менә тагын бер кабатлыйм Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисен. Иманның ләззәте бар ди. Иман ләззәтен кеше тотаячак, әгәр дә өч нәрсә булса. Беренчесе Аллаһ Тәгаләне һәм аның илчесен күбрәк яратса, башка кешеләргә караганда инде. Икенчесе инде бер-берегебезне Аллаһ ризалыгы өчен яратсак. Өченчесе инде диннән чыгуны утка сикергән кебек яратмауны, шулай диннән чыгуны да без яратмаска тиеш. Ул вакытта да без иманның ләззәтен тотаячакбыз, иншаллаһ. Менә мөминнар, кардәшләр без булырга тиеш. Кайда гына булмасак, кайда гына тормасак, бер-бересен без яратырга тиеш. Мәсәлән, безнең дин кардәшләребез бар бүгенге көндә Палестинада. Телевизорда күрәбез, аларны юкка чыгаралар прямо. Америка белән Израиль бергә килешеп. Прямо геноцид прямо бара, аларны юкка чыгаралар. Без бер вакытта нәрсә эшләргә тиеш? Әгәр дә кемнең мөмкинчелеге бар икән, әгәр дә ул дәүләт патшасы икән, ул үзенең гаскәре белән аңа булышырга тиеш. Гади халык нәрсә эшләргә тиеш? Без аны ярдәм итә алмыйбыз, әлбәттә. Без кулны күтәреп, алар өчен дога кыла алабыз. Я Раббым, Алла, безнең дин кардәшләребезгә ярдәм бир, дип дога кыла алабыз. Доганың көче бик көчле аның. Әгәр дә бөтен дөньяда мусульманнар дога кылсалар, Аллаһ Тәгалә теләсә, даже Америка да итә алмас. Аны ала алмас. Даже Израиль дә ала алмас. Шуның өчен без үзебезнең мусульман кардәшләр өчен кайгырырга тиеш. Чыннан да шулай, менә больниста ятасың, Алланың рәхмәте яусын, кайбер кешеләр шалтыраталар, күңелгә рәхәт булып китә. Менә бу да була Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярату. Мәчеткә йөрисең, син больниста яттың, синең өчен дә кайгыралар, и сиңа күңелгә рәхәт була. Кемдер күчтәнәч китерә, күңелгә рәхәт булып китә. Кемдер даже просто смслар җибәреп җибәрә, анда Аллаһның рәхмәте булсын, күңелгә рәхәт булып китә. Менә без мусульманнар бер-беребезне шулай итеп ярдәм итәргә тиеш, поддерживать итәргә тиеш. Шул вакытта гына Аллаһ Тәгалә безгә бәрәкәтен бирә, иншаллаһ. Субханaka ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк, ва дуа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واغفرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على خير منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأكرم وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.